Qarindoshlarimiz, men sizni hozir Kirov өлкәсеннән килгән бик матур ансамбль белән таныштырам. Карагыз әле сез аларның киемнәрен, карагыз әле сез аларның ничек матур булулар, әйме? Безнең белән үзегезне якыннанрак таныштырып китегез әле. Biz Kirov өлкәсенең Кыраталан шәһәреннән килдек. Кояш татар җыры халык ансамбле 2008 елда оешкан идек. Шуннан бирле уйнагыз гармоннарда катнашып киләбез. Рәхмәт чакырулары өчен безне зурлап, шушы форсаттан файдаланып, Татарстанлыларны, үзебезнең тарихи ватаныбызны 100 еллык юбилей белән тәбрик итәбез. Һәр бер кешегә нык сәламәтлек, озын гомер телибез. Ансамблегезгә ничә ел инде? Менә 2008 елда оештык. Хәзер инде 12 ел. Кайларда йөрисез, кайларда чыгышлар ясыйсыз? Безгә бик булышты инде менә шушы оешуыбызның беренче елында ук. Уйнагыз гармоннарда беренче катнаштык та. Шул ук елны безгә Илсур Метшин читекләр бүләк итте. Менә шул читекләр битеп кенә Россия күләмендә күп кенә шәһәрләрдә йөртте. Чебоксар, Йошкар-Ола, Киров, Кырымга хәтле барып җиттек. Түгәрәк уен безне күтәрде. Biz бит фольклор ансамбль. Үзебездәге фольклор җырларны өйрәнәбез, эзлибез, этнографик экспедицияләр оештырабыз. Югалмасын дибез инде. Әйдәгез менә безне караган тамашачыларыбызга бер генә куплет булса да үзегезнең репертуардан берәр матур җырны җырлап җибәрегез әле. Тыпыр-тыпыр-тыпырда тыпырга басайык әле. Уйнап келеп җырлап биеп күңелле җайык әле. Вай дупыр-дупая, вай дупыр-дупая. Бүгенге бәйрәмгә килдек бие балабыз әйдә. Вай дупыр-дупая, вай дупыр-дупая. Бүгенге бәйрәмгә килдек җырлап алабыз әйдә. Хоп! Рәхмәт, сезгә бик зур уңышлар теләп калабыз. Әле минем сезнең баянчыларыгызны да таныштырып үтәсем килә үзебезнең тамашачыларыбыз белән. Исемегез ничек? Benim Marcel исемле. Марсель абый. Менә бу Тальяныгызда, Тальян бит бу, әйме, ялгышмасам? Доухрядка. Икеле гармон була инде. Күптән уйныйсызмы? Мен 7 яшьтә уйный башладым. Гомер буе дигәнсез. 7 яшьтә уйнадым, бер 25 яшьләрдә ташладым, яңадан 30 елдан соң яңа тындым. Ни өчен 30 елдан соң яңадан уйный башладыгыз? Эштә булдым, бик булмады. Пенсия чыккач, менә таныштырдылар да йөри башладым. Иң яраткан көегез нинди көй? Менә алма ашларын уйнарга без алдык, там йөрде. Алма ашларын. Әйдә, алма ашларын уйныйк әле. Рәхмәт ясын сезгә, уңышлар теләп калабыз.